Рябинушка юбилейн район мәдәният йортында билгеләп үтте. Озак еллар нәтиҗәле хезмәте өчен ансамбль район башлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнде. Халык мәдәнияте традицияларын саклауда актив эшчәнлекләре өчен ансамбльнең һәр әгъзасы район башлыгының рәхмәт хатын алды. Рябинушка, он уже как вишенка на торте в Муслимово. То есть торт он сам по себе вкусный, но вишенки всегда не хватает. Поэтому какой бы праздник ни был, какое бы мероприятие ни было, вы всегда там участвуете и являетесь вот как раз примером сохранения традиций, сохранения культуры. Рябинушка фольклор ансамбле 1931 елда оеша. Ансамбльне Михайловка совхозының товарлыклы сөтчелек фермасы савымчылары оештыра. Исеме дә Даярчики була. Ансамбльнең элемтә савымчысы Валентина Титков җитәкли. Ул вакытта безнең ансамблебез Даярчика дип аталды. Даярчика сыер савучылардан тора иде. Алар бик матур җырлыйлар иде. Ул вакытта комсомол партия оешмасының беренче ярдәмчесе Теткова Валентина иде. Бик матур җырлый, без аны солист итеп йөрттек. Мәктәптә укыганда ук саба деятельностька катнашадыр, концертлар куядыр. Шулай итеп бу ансамбльгә да кушылып киттем. Мин башланганнан бирле шушы ансамбльдә җырыйм. Менә хәзер миңа инде 73 яшь тулды. Ул яшьтә булсам да күңелем бик яшь минем. 1986 елда коллективны район мәдәният йортында чыгыш ясарга чакыралар. Кызларны яратып башкара торган Уральская Рябинушка җыры белән ансамбльне Рябинушка дип тәкъдим итәләр. Ул вакытта ансамбльнең җитәкчесе Лилия Хәлилова була. Ансамбльгә күбрәк рус халкының үзенең борынгы җырларын, борынгы гореф-гадәтләрен белә торган апаларны тарта идем. Иң беренче Лаша Мария, аннан китеп Сабина Маруся, алар үзләренең балаларына, оныкларына бу җырларны бүләк иткәннәр иде. Ветераннар совет рәисе буларак мені куандырган нәрсә ки, анда нигездә пенсионерлар, ветераннар. Бүгенге чыгышларында киләчәктә аларга уңышлар телим, һәм киләчәктә бергә хезмәттәшлек телим. Сегодня мы приехали в село Муслимово для того, чтобы поздравить юбиляров, именно ансамбль Рябинушку с ее 35-летием. Мы хотим им пожелать крепкого здоровья, благополучия, творческих успехов и всего самого наилучшего. Наш ансамбль Черемушки уже в следующем году будет тоже праздновать свое 10-летие. Поэтому мы вас приглашаем. Лилия Хәлилова ансамбльгә рус халкының борынгы җырларын, гореф-гадәтләрен белүче өлкәннәрне тарта. Җырларда туган җиргә мәхәббәт чагыла. 2002 елдан Рябинушка рус халык фольклор ансамбле дип йөртелә башлый. Ансамбльне бүген Михайловка мәдәният йорты директоры Фиалка Хафизова җитәкли. В этом году ровно 15 лет, как я работаю в Михайловском СДК. Очень помогают. Мне очень нравится работать с ними, очень дружные. Конечно, 35 это лет очень много для одного фольклорного ансамбля. Нравится то, что есть носитель русской песни, это самое главное. Мы учимся с ее старинных песен. С ее появлением ансамбль приобрел новые краски. Выступление Рябинушки стало ярче, оживленнее, заметнее. Отрадно и то, что наши участники, влюбленные в русскую песню, передают свой опыт и свой опыт молодому поколению, спутнику коллектива, детскому фольклорному ансамблю «Калинка». 35 ел аз вакыт түгел Рябинушканың киләчәктә дә максатына тугры калып иҗат итәрен телибез. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.